Жәмәғат, менә мен видеолар қойған едім. Қарағанлар бик көп қарамаған, әмма лайклар қайсына көп қойғанлар. Шуңа күрә мен баш ватып тұрам. Хатта түрк қардашларыбызмы, татарлармы, білмейм, бәлки мен түрк қардашларыбыз болса, өзбек, қазақ халқы, алар хатта комментарийда язалар, түсінебіз, бауырымыз, татар бауырымыз деп нәрсә деп язалар. Бәлки бұл жолы қазақ, өзбек қардашларыбыз қарамағандыр. Алар меннен гіл талап етіп тұралар. Мен орыс тілінде алып барсам, менде бик оңай, бик жеңіл, бик шунда фикірлерімні орысша айтмышлы озвучить, фикірлерімні тауышландырғанмын, нешік шылай енді татарша калька келіп шыға. Анда имыш не меңе жеңілірек, әмма алар талап иткәнгә күрә мен енді тырышадырым татарша алып барырга. Енді аларны мен шундый шик туды, алар карамый дип, чөнки алар хакында юк, алар хакында сөйләсәм, мен бераз алар кызыксынып карыйлар хатта. Инде менә урысча әйтмешли, хотел бросить дровишки в костер интереса. Шуңа күрә менә ушы алар хакында бераз сөйләргә, чөнки мен былай буштан бушка сөйләсәм дә тыңлыйлар, әмма ничектер нәрсә диләр әле, тикшерүчеме, исследованиеме шул. Шуның нәтиҗәсендә бераз сөйләсем килгән иде. Менә бездә хәзер Аллага шөкер, ни халыклар арасында шундый фикер йөри. Без бер халык дип, алар да шул хуплыйлар, хатта шул фикерне телләребез якыналар. Инде ничектә башта һун булган бер халык, шунасын инде бүленә башлаганнар, инде төрле кыпчаклар, хатта кыпчак ни тагы кыпчактан башка инде агуз һәм карлук дигән төрле төркемләргә шундый бүленеп беткән алар. Хатта барыбер инде алыгыз шул безне кыпчаклар, менә ул яныбызда бар чуваш халкы, алар кыпчак дип санала, әмма татар кыпчак, алар кыпчак. Без сөйләшәбез, бер-беребезне бик аңлап та җитмибез. Мәсәлән, алыгыз агуз халкын, я шул карлукларны алыгыз, алар сөйли, без кыпчаклар, татарлар кыпчак булсак та аңлыйбыз аларны. Шуңа күрә монда әйтеп булмый. Инде шул мен фикерем буенча алар бу да бер уйласаң бераз ясалма, урысча әйтмешли, искусственное бүлү, ягъни деление. Әгәр дә инде без мәсәлән әллә кайдагы Кавказда балкар халкы бар, мин анда булганым 97 елны, татарча сөйләшсәм мине аңлыйлар, алар сөйләсә мин аңлыйдырым. Хатта Карачай халкы бар Кавказда, хатта Ногай халкы бар анда, хатта ни Кымык халкы ашыкны сөйләсә, һәммәсен аңларга була. Әллә кайда Кавказда Кырым татарлар мәсәлән, шул Төркиянылык, хатта Кипр утравында да хатта алар сөйли мәсәлән, мин аларны аңлыйм, сез аңлыйсыз аларны. Сез аңлыйсыз аларны. Якында тора безнең чуваш халкы, бер-беребезне аңлап булмый. Анда кергән инде татар сүзләр. Мин әле кичә менә тик караган идем. Телевидениеларына үзек биргәннәр, төрле төрки халыкларының телевидениесеннән яңалыклар. Шунда хуҗалык дигән сүз ишеттем, тагы нәрсә. Алар инде бер ничәдер процент безнең сүзне куллана, әмма аңлап булмый аларны. Шуңа карамастан алар үзгәргән, алар инде әйтәләр, без Булгардан калган халык, бер генә халык дөньяда шулай дип. Мен әйтәм, бу нәрсә тагы хаклы, Тивана Марсен дигән хаклы имеш, кадерле. Ул бик күп сүзләр, төрки сүзләр алар. Мин нәрсә турында сөйлисем килә. Менә тел мәсәлән аерылып тора, әмма безнең гырыф гадәтләребез
ничектер бер була. Менә мин мәсәлә әйтик шулай. Күз алдына китерик. Татарстанда мәсәлән тора халык безнең, алар бәлеш ясый. Татар ризыкларын, үч пичмаклар ясыйлар, тагы нәрсәләр. Минем аны яктан ата-бабалар мәсәлән Елизавета чорында сөрелгән, ушы Казан губерниясе ягыннан шул Оренбург губерниясына аннан соң таралганнар шунда. Хатта шул безнең авылда да казак халкының янында бергә торалар. Анда әмма үч пичмак дигән, мин ничә ел үстем, үч пичмак дигән нәрсәне бер дә ишетмәдем. Бәлеш инде елына 2 гаит, шунда әни мәрхүм гомердә ишетмидерим, ул шул гаит көнне тик җырлап бәлеш ясап йөридер, шунда пичкә куеп, шундый шатланып. Шул бәлешне бик сирәк күрдем анда. Тагы булгандыр бәлки бәйрәмдә. Чак-чак айнсы булды, әйе буладыр хатта. Ансы инде казак халкыдан да туйга дип нәрсә дип соңдан итә башлады минемчә. Анда нәрсә әйтәсе килә. Безнең татарлар бишбармак дип шунда ясыйлар мәсәлән. Шуннан соң мин Оренбургка барсам, анда әле минем бер инем өйләнгән иде. Украин хатынына инде өйләнгән. Шунда без аның туганнарына барганик. Оренбург янында авыл, шул авылдан шәһәргә барганик. Аның туганнарына кунакка. Анда да хатта шул бишбармак. Безнең авылның шитендә татар шите, анда казак татар торадыр. Хәзердә тора. Күбесе күчеп китте, әмма урыс ягы бар иде. Анда без бер вакытта ничә елга бер мин шу барып чыккан, мине чакырдылар айда дип. Чөнки Екатеринбург шәһәрендә мин укыган чакта университетта шунда шул бер Марҗа апаның малае шунда эшләгән иде Екатеринбургта. Минем без дуслашып йөрдек. Шулар килгән кунакка мине хатта чакырдылар шунда. Анда нәрсә ашадылар? Урыслар авылның урыс шитендә бишбармак ашадылар. Шунысы шурпа дип. Күрдегезме менә? Кайсы җирдә тора кеше? Нәрсә дип урысча әйтәләр, урыста түгел, чит илдә әйтәләр, мәсәлән, популяция, фәлән халык, мәсәлән, карамастан ул казакмы, татармы, урысмы, украинмы, мордвамы, һәммәсе безнең авылда, мәсәлән, алар бәрбер бишбармак, шурпа, шулай бәйрәм булса бишбармак ясыйлар. Бәлешне сирәк, кайсылары мин кызганычка каршы белмим, ул кош теле дигән буладыр. Мин уйлаган ул казакныкы дип, ул татарда кош теле китапны укыган мен анда. Ахмедзяновның китабы татар ашлары анда бар кош телме, кайдамы күрдем монда Татарстанда. Шуңа күрә мин әле яңа гына ул фикер туды, мин аны әле тикшереп уйланып анализлар ясап йөрмәдем инде, әмма шул фикер шундый ишеп бара, нишләп фикергә килә ятам. Ул менә шул җирдә торган халык, алар хатта менә алык шул татарны, аларның ризыклары шунда торган казак халкыныкы кебек. Аларның теле, бездә әйтәм бит, өлкән дигән ул урысча теге өлкән лейтенант мәсәлән. Безнең якта аны өлкән дип, үйне зурны өлкән диләр. Хатта алар казак халкына әйттем, ия дип әйтәләр. Татарда әйе диләр, анда ие дип әйтәләр. Һәм анда кайсы сүзләр, мәсәлән, алар казаклар, татарлар бездә кыйбат дип әйтәләр, дөресме, юкмы? Казакларда кирәк әйтергә кымбат дип, татарда кыйммәт дип, әмәләр кымбат дип әйтәләр. Күрдегезме? Менә шунда турып бер халыкка әйләнеп ята. Шундагы казак, татар бер халыкка әйләнеп ята. Хатта теле дә, хатта урыс мине бәлки булгандыр, хәзердә бардыр. Кайсы урыслар татар сүзен кулланалар, чөнки алар элек безнең татарның шитендә торганда татарча бер тырышалар, хөрмәт итеп сөйләшергә. Шуңа күрә алар теле үзгәреп бара, бигрәк тә безнең мәсәлән казак һәм татар халкын алсак, аларның теле бер. Менә күрдегезме? Бездә тотыналар, менә ул бер милләт түгел,
Ул мәсәлән, алар төркләр, алар төрле милләтләр. Хатта әле менә шушындый милләт, алар үзләре әле ул милләтләр аерылып тора. Кыпчак, агуз, карлук дип, хатта төрлесе дип торалар. Алыгыз мәсәлән, әгәр дә бер җирдә тора бер халык, ул бүтән халык белән алар икәве бара, әле мин әйтәсе килә. Алар телләре якынлаша. Мин хатта менә сезгә үрнәк итеп пример урысча китерәсем килә. Одессада минем туганнарым бар, анда 3 абыем югары уку йортын тамамлап, икәве калды, өйләнеште шунда. Инде гадәттәгечә инде шунда татар бер дә тапканнар, шамаган, Украинага өйләнешеп шулай беттеләр. Алар инде абыйларым инде берәү калды, берсе вафат булды кызганычка каршы. Алар ичмасам мин алар белән татарча сөйләшәдерим, хәзер алар да телне онытып, җиңги дә хатта икәү дә татар телен онытып баралар, үзләре татар арасында үскән кешеләр, һәммәсе урыс телендә сөйләшәләр. Алар инде кызлары, 2 абыемның 3 кызы, алар кияүгә чыгып бетте, алар урышкан ник сез ана телен белмисез дип, алар миңа тотынды. Менә ди без ди балачакта әти-әни без аларның нәрсә хакында сөйләгән аңламасын дип урысча сөйләшәләр иде. Татарча сөйләшәләр иде, безне өйрәтмәделәр дип, шулай аңлатып бирделәр. Менә инде хәзер бар анда. Ул инде буыннарны карасаң еракта түгел. Минем бер туган абыйларымның, мәсәлән, баллары, хатта шулар, аларның теле алыгыз аерылып тора. Ризыклары аерылып тора. Алар бит менә хатта мин аларга барганда да, әле ул безнең әти-әни тәрбияләде, безнең авылда алар әтиләре үсте. Аларның берсе анасы Үзбекстаннан, берсе мәсәлән түгел инде, икенчесе Оренбургдан, анда татарлар, алар ризыклары бер төрле. Ник менә мин аларга барадырым, аларда икенче төрле ризыклар. Чөнки алар шул халык, шунда халыклар арасында торып, шул телне кулланып, шул ризыкларны җитештереп, шуңа күрә алар инде әле шул безнең буын, инде хәзер аларның баллары икенче буын дисә була, алар инде тулысынча ул ризыкларны җитештермиләр, ул телдә хатта сөйләшмиләр. Менә кайда? Сәбәбе кайда, җәмәгать? Күрдегезме? Һәммәсен аңлаштырып тора. Бер генә нәсел җиткән, бер генә нәсел, бездә глобализация дип атыйлар. Шул глобализация аркасында бер генә ни барсы, нәсел түгел, гафу итегез, нәсел поколение, ни инде буын поколение, бер генә буын ни барсы, шул буын вакытында хатта уже дименде. Шул вакытта бер буынның вакыты аркасында инде алар хатта бөтен баллары икенче төрле ризыклар җитештереп, икенче телдә сөйләшеп, ментальностьләре, аларында ментальность икенчесе, алар гореф-гадәтләрен сакламый, бераз гына теге таләп иткәч, алар вакытында барганнар бәйрәмнәрдә мәчетләргә, әмма анда шамаганнар, чөнки аларга анда Крым татарлары һәм Украинлар, кызлар, хатыннар ди, төркләргә, гарәпләргә бигрәк тә чыкканнар ди, гарәпләр ди, безнең татар халкы юк дип, шул ничә тапкыр барып кайтып, бәйрәмдә барганнар, шулай ни әле җан тартмаса да кан тарта ди, шунда барып бәйрәмләрдә барганнар, әмма хәзер инде барамы, юкмы белмим. Шунда да әле абыйның кызы бала тапкач, менә абый, алар инде урыс исемен кушканнар, хатта анда инде мин инде соңдан аңладым, инде анда ул якта әле миңа сер итеп сөйләгәннәр, ул ди хатта аларда бар бит, кум дип, шул нәрсә дип, крестный дип, кайсы кемнең чанасына утырасың ди, арбасына, шуның җырын җырлыйсың ди. Шуңа күрә булар инде үзгәреп, алар яшереп, хатта шундый динен дә үзгәртеп итеп яталар икән, әмма шунда карамастан шул абыйымның, мәрхүм абыйымның кызы ничә тапкыр теге бала тапкач, миңа абый урысча әйтә инде, Коръән укып җибәр әле, Коръән укып җибәр. Бераз гына тик калган дин изе, калганнары тулысынча юк. Анда
әйтмәс идем менә, кысалар татарларны. Юк, ул җиңги миңа түбәтәй кигәч ник син менә киеп килдең, монда килмиләр дип. Шунасын мен икенче җиңги абыем белән бәйрәмгә барганда түбәтәй кигәнем, ник киясең дип алар миңа бәйләнде. Мен әйтәм, ачулансагыз, хәзер мен Татарстан байрагын хәтта нигә җилкәмә эләктерәм дә шунда дигәч, анда шунда каршы булмадылар түбәтәй. Анда хәтта Одесса шәһәренең көне булды. Шунда мин бигән идем. О, Казан дип, хәтта теге музыка алып баручылар кычкырды. Мин бийдем, ул теге абыем әйтә, ул син бомжлар белән бийдең. Мен әйтәм, кем булмаса да мин бийдем бит. Алар хөрмәт итте, Казан дип. Нәрсә бар, мен әйтәм. Күр, алар бит каршы түгел. Мин хәтта урамда бер ханым сатып тора, төрле кием нәрсә. Мен әйтәм, менә мин түбәтәй киеп йөрисем килә. Минем туганнарым әйтә, бездә монда килешми ул, ярамый дисәм, юк дип, нәрсә кисәң дә бездә ди, без каршы түгел ди. Без теләсә нәрсә ки ди. Шуңа күрә мин аптырап инде җиңгигә абыема барсам, җиңги бәйләнеп ята. Монда килешми дип. Хәтта әле бу җиңги күптән тора, бүтән җиңги абыемның соңрак алар теге өйләнешеп килгәч, ул бер көнне шул базарга бармаган, аны сораганнар, ник килмәдең? Ул бездә дини бәйрәме дигән Курбан бәйрәме. Шунда өлкән җиңги әйткән, нигә син аны шул күрсәтеп торасың? Монда яратмыйлар имеш дип. Менә үзебезнең гафу итегез күтләкләнеп, телебездән үзебез беренче без баш тартабыз, беренче диннән баш тартабыз. Яхшы атлы булып, Алар таләп тә итми хәтта. Таләп тә итми. Мин әйтәс килә, мин анда телефоннан татарча кычкырып сөйләшеп бардым. Кая кибеткәме керәм, кая татарча сөйләшәм. Урысча әйтмәшә демонстратив, миңа бер кеше яман сүз кырын карамады. Әйе, бер дә шул күрмәдем яны. Шуңа әйтәсем килә, ул инде ялган уйлап чыгаралар. Менә мәсәлән, шул безне татар безне имеш яратмыйлар дип, аны мин күрмәдем. Хәтта әйтәсем килә, тагы бер көнне кайттым да мин базардан, җиңгигә әйтәм. Анда мен әйтәм, күрдем әрмән хатынын, ул рәхәтләнеп телефоннан кычкырып, әрмән телендә сөйләшеп утырды. Яһудиларны күрдем, алар пейсе дигән чәчләре колагы яннан салбырап тора, пейсе ди, алар шундан китеп баралар. Берсе дә бер сүз әйтми. Ник мен әйтәм, миңа әйтеп карасыннар, тик вакытында ул баш исән, хатта үзеңә түкерергә кайсылары бар андый әшәке, һәр халыкта да бар. Ул милләттән тормый минемчә, ул тора кешедән, үзеннән. Кеше шундый әшәке булса, ул милләттән аерылып тора, ул милләткә кагылмаска кирәк. Бер ди әйтте миңа, яһуди ди, мин ул вакытта начальник департамент охраны общественного порядка, главное управление, глав дигән управление УВД Одесской области дип шул атаган. Шунда хатта ул ниди, миңа ди бер яһуди ди, вакытында әйтте ди, ул әле шул түрә булмаганда, ну что тебе мест не хватает? Шуны хатта миңа әйтте ди, езжай в свою Казань дип әйтте ди, хатта миңа ди. Мен ага уйлап та тормадым, әйттем, син үзең Тель-Авивыңа кайттың. Менә күр, шундыйлар була. Анда хатта мин милицияның мәсәлән ниендә музейында булдым, хатта Алланың музейында. Анда бер татар фотографияланып тора, ул да җитәкче булган, хатта татар. Анда мин әйтәс килми, менә шул татар дип күтәреп, мактап, юк, алар милләте кешен булса, инде каршы бик нитмиләр аңа. Менә шул анда-санда кешесе тик ярата. Бездә мәсәлән, монда телевидение бар, күрсәтәләр, Ольга Гайдабора дип, әллә ничек фамилиясын, милләтен сорап та тормыйбыз. Анда кайсы вакытта анда-санда килеп чыга, күрдегезме, яһуди бәйләнеп ята, Казанга кит дип. Әйтерсең, ул аның үзенең төп җире. Мин дә аптырап тормадым ди, әйттем ди, үзен Тель-Авивга. Менә шундый кешеләр арасында ызгыш чыга. Кеше әшәке булса, ул теге милли нәрсә инде, урысча слайтерим, на национальные рельсы приводит. Ул минчә дөрес түгел, ул кешедән тора, кеше үзе әшәке булса, ул аны милли әйтми бит. Менә мин шундый әшәке кеше, безнең нәселебез әшәке кеше, шуңа күрә без мин сиңа шулай әшәке сүзләр әйтәм дип. Милләтемә бу кагылмый ди. Юк, ул тырыша, ничектер милләте белән үзен нитеп, милләт аркасына качып, менә
яманлаган була, ниткән була, шул теге кеше бит инде милләткә каршы тора алмый. Шундый минем фикерем шундый. Инде шундый уйлый мин шундый нәтиҗәгә килдем. Менә бәлки шун белән җитеп торыр. Мин хәзер йөгергә чыккан идем. Әле күршеләр аптырап карап торгандыр әле. Мин гел чыксам йөгерәдер. Бу юлы чыктым да ашыкмыйча китеп барам төшереп. Шуңа күрә инде хәзер теманы әгәр дә халыкны кызыксындырса, мин карыйм да дәвам итәм. Тик нәрсә әйтәсем килгәне, мине Үзбекстаннан, Казакъстаннан тыңлый торган кардәшләребез качып китмәгән микән? Качып китмәсә, мин әйтим дигәнем, мин менә бу теманы алар белән бәйләнештә яктыртыйм дигәнем, әмма кызганычка каршы мин шул теге бүтәннәгә әңгәмәме шул борылып китте дә шул нәрсәгә бузып, теманы бузып киттем. Инде алар мине карап торса, кичерсеннәр, гафу итсеннәр, мине икенче мәсәлән шул башлап кына җибәрдем. Бәлки киләсе чыгарылышта мин шул безнең дуслык, безнең инде туганлык нәрсә инде тагы дип әйтәләр. Төрле шул нәрсә бар, безне бергә инде берләштереп торган шундый сәбәпләр хакында сөйләп, безнең халыкларыбыз бер икән, шулай дип бәлки мин сөйләрмен. Хәзер менә мин йөгергә кирәк, соңгыдан бәлки вакыт табырмын да сөйләрмен. Аны менә турыдан-туры эфир булса, мин хатта белерим, менә шул фәлән кеше карый мине, үзбәк кешесе карый, казак кешесе дип, шул ук мин аларны темаларына бурып сөйләшеп китерим. Хәзер мин белмим, тик бер-ике сүз әйтсә була, җитә шул тик менә без бер халык, без бер милләт дисә була. Хатта менә сез ышанмасыз, әле алар финно-угорские народы дип атап, фин-угормы нәрсәме, алар имеш халык дип берничә анда фин, карелмы, маримы, удмуртмы, һәммәсе кайсы халыклар әле, һәммәсе вепсмы, ләкемләр алар әйткәннәре, инде венгр дигән, хунгару ди. Аны инде аларның җитәкчесе без ди фин-угор халык түгел, без төрки халык дип, без нәрсә дип әле? Хун дип. Алар бит үзен хунгару дип атыйлар, хун. Без хуннан килгән, без төрки халык дип, хәзер яңа сәясәт алып бара. Ул белмим, җәмәгать яхшылыккамы, яманлыккамы, аны мин бәя бирә алмыйм. Әмма менә ошо ахыргы елларда Афганистанда әллә кайда 2 миллионга шамасы татарлар дип, без татарлар дип, үзләрен татар итеп атап, хатта Татарстан белән элемтәгә кереп, инде алар хәзер инде татар тел өйрәнә башлаганнар, мин ишеттем, укыдым. Алар Афганистанда хатта алар үзен үзбәк дими, таҗик дими, хатта фарси, иран дими, әллә кем дими, алар без татар дип, шул менә 2 миллион шамасы халык алар татар итеп санасын дип шулай өметләнеп йөриләр. Хатта Казаннан барганнар иде безнең кешеләр, алар бик шатланып шуны кабул итеп, элемтәгә кереп, шулай киләчәктә дә шу элемтәләрне ныгайтырга уйлап торалар. Менә күрдегезме? Әллә кайда халык алар үзебезне татар ди. Инде яңа шартлар, яңа реалий әйтсәң инде аларны мәсәлән күзгә китерсәң, бәлки дөрестә кем белә, бәлки шунда вакытында безнең ата-бабаларыбыз нәселеннән барып кемдер кабиләләрме, бәлки урнашкандыр. Ул менә вакытында мин хатта таҗиклар әйтә, бездә ди менә сары төстә чәчләре, аларны вакытында Тамерлан алып киткән ди, Булгар ягыннан ди. Әйттеме, юкмы? Алар ди татарга шаган, чөнки ни ди? Алар ди тимерчеләр, шундый, мин укыганым, бер нидән чыганак бар, источник, анда мәсәлән язган Тамерлан Булгарны килеп җимереп ташлаган, берсе әйтә, юк ди. Шуны гомумән нәрсә әйтәсен килгәни, ул вакытында бәлки куллыкка алып татарларны, булгарларны вакытында бер кабиләләрне алып китеп шул үзәк Асияга бәлки анда урнаштырганнардыр, анда алар эшләп, аерым авыл торып,
Бәлки шулда бардыр, алар хәтерендә, ата-бабаларының хәтерендә калгандыр. Менә бу шул Афганистанда татарбыз, татар дигән, бәлки алар да каяндыр шул ни бардыр инде, үлемтәләре бардыр. Чөнки безнең мәсәлән вакытында Булгар шәһәрендә, шул Биләр шәһәрендә киң күләмдә инде күп санлы төрле милләт кешеләре яшәде, сату алып бардылар, сәүдә алып бардылар алар. Алар шунда хатта зиратларында әле күпме ташларын юкка чыгарганнар, шунда да күренеп тора. Аларның зиратта төрле милләт кешеләре ул вакытта теге мусулман булгач, бик милләтен аерым язып тормаган. Шуңа күрә бәлки кем белә, безнең яклардан киткәндер халык шул якларга. Бәлки шунда алар шул халык арасында торып, алар гореф-гадәтләрен кабул итеп, ризыкларын, ашларын кабул итеп, телләрен югалтып, бәлки ансы да бардыр. Әмма шайтан бит нәселендә, канында жан тартмаса да кан тарта ди. Шуңа күрә алар бәлки телен югалтса да, бүтән гореф-гадәтләрен югалтса да, ата-бабаларыннан килгән аларның бәлки хәтерендә булгандыр. Бу шул безнең белән үлемтәдә булганмы, безнең белән алар шундый бәйләнештә булганмы, бәлки шул ансы да хактыр. Кем белә аны? Без бит менә бер кеше, мәсәлән, шундый үзен фикер белән уртаклаша, икенчесе тотына шул аны, бу мәсәлән кеше сөйли, бераз анын ул әзерләнгән, ул ничектер билем алган кайдандыр, шундый хәбәр алган, мәгълүмат алган, бераз шуны нитеп, нәрсә инде эшкәртеп, ул аны белән халыкны, бүтән кешеләрне таныштырырга тырыша. Ул инде нәрсә дисәң дә, хакмы сүз анын, юкмы, ышанырга буламы, юкмы, әмма ул бераз шул мәгълүмат белән эшләгән. Буштан бушка ул аны, мәсәлән, кешене таныштырмас иде, менә фәлән, мин шундый фикердә торам дип. Шул ук теге әйтәләр бит, урыста, как черт из табакерки ди. Берсе атылып чыга да, ул анын бер урысча әйтмешли доказательный база, доказательство, далил инде база. Баз инде татар ул сүзе, мәсәлән, вот, далил базасы дип. Аныкы юк, ул тотына буш урыннан на пустом месте тегеләргә оппонировать итпәйтәләр инде, каршы чыгып, тотына аңлатырга, әйтерсең, ул доктор наукмы, профессормы, ул гомер буена шул тема белән шөгыльләнеп, шул мәгълүмат алып, өйрәнеп, гомер буена шуны багышлап, шуны әйтерсең, шундый киң күләмдә аның белеме бар. Аның тик нинән тора, минәзеннән тора, ягъни характер урысча әйтмешли. Тискәрләнеп, я ошамый анарга, менә мәсәлән, кемгәдер ошамый шушы тарихи, мәсәлән, вакыйга, тарихи нәрсә булган, хатта Казанның 1000 еллыгын уздырганда, шунда имеш ни килеп, мин күлемсерәп, күрше халык бар безнең, тугандаш халык дип атыйбыз, ул инде башкорт түгел, тынычлансыннар кардәшләребез. Алар имеш миңа мазаклап, шул теге вакытында имеш Казанның 1000 еллыгын уздырга уйлаган, имеш безнең җитәкче Минтимер Шәрипович 1000 еллык дигән аны шаяртып, анекдотка әйләндереп, әйткән инде ярдәмчесе әйткән, әйдә 1,5 мең дигән, юк, әле хәзергә җитеп торыр дип, шулай дип, ул халык көнләшепме, шулай сөйләп, мазаклап нитеп ята. Мин уйлап торам, җәмәгать, менә Татарстанда алыгыз Булгар шәһәре, Биләр шәһәре, аларга 1000 артык ел. Алыгыз Алабуга, анда хатта 1000 еллыкны аларга инде соңыннан Казаннан соңыннан бирделәр рөхсәт, чөнки өлкәннәрдән алдан чапмыйлар. Шуңа күрә бәлки шуны күз алдына тотып, аларны мәсәлән инде Алабуга соңрак аны алар инде уздырдылар бәйрәмне 1000 еллыкка багышланган. Ничә шәһәрләр шусындый ничә елга әле хәзер әйтеп тормыйм, күрше җөмһүриятләрдә хатта карап йөри торган диңгез түгел инде, елгаларда калмады хатта. Бездә элек теге Нукрат дигән, хәзер Вятка, анда да мәсәлән караплар йөргән, хәзердә теләсә йөри ала.
икенче Чулман, ягъни Кама, анда кораблар йөри безнең, мәсәлән, өченче Идел, ягъни Волга дигән, анда йөри. Хатта тагы ничә елгалар бар, ул хатта Агыйдел дә безгә кирип тора Татарстанга. Менә 4 елга аз дигәндә. Ул шундый, бу инде кайдадыр Монголстанда, әллә кайдагы Африкада шүллектә, әллә кайда кумлык арасында цивилизациялар нитеп ничә еллар буенча шәһәрләр булган, дәүләтләр ниткән. Анда урманда шулай үсмәгән, су да булмаган, әмма 1000 ел, 1000 ярымы, 2000 ел әйтерсең, менә шушындый инде табигый шартларда 1000 дә имеш халык тормаган. Алар Каспийдан килеп, ул Фарси, Персия, хатта шуннан килеп Иран ягыннан кораблар белән алар Идел буе, Чулман буе, ягъни Волга һәм инде Кама буена алар кораблар белән килеп шунда Булгарда хатта биләрне ул вакыттагы ди Париждан да зуррак булган ди биләр ди. Инде 1000 еллык инде булмаска ничек инде ул Казан мәсәлән шундый яхшы урында урнашкан, әле вакытында бер беләсез Харламов дигән, ул теге Бадруддинов дигән атасы татар, анасы марҗа, шуны мазаклап инде монголлар белән чагыштырганда, ана ни кайсы күтендә торалар монголлар, нинди яхшы җирдә сезнең бабалар, аталарыгыз тора ди, шулай ди мазаклап әйткән. Ну, күрдегезме, нинди матур җир дип, хатта килеп безгә күзләре төшеп, көнләшеп тә китәләр. Әйе, хатта монда инде безнең кешеләр кайсы вакытта көнләшепме? Юк, Казан 1000 еллык булмаска тиеш дип, тегеләй булай. Әгәр дә үзләрен хатта алар инде 550 ел дипме, 555 елны уздырасы киләләр. Анда ул кайда, ул вакытта хатта шәһәр дә булмаган. Ул теге Явыз Иван Казанны яулап алгач, шунда тотындылар шәһәрләр төзергә, теге нәрсәләр, кирмән, шул төрле кирмәннәр төзи башладылар. Буштан бушкамы хөкүмәт тарафыннан Казанда университет төзелде. Ничек инде яңа гына урынга килсеннәр дә, менә безнең яңа шәһәр оеша, мәсәлән, шул ук ничә елдан соң университет төзиләр монда? Юк. Карап торыгыз, иске шәһәрләрдә университетлар төзиләр. Петербург инде анда башкала, анда сүз дә юк. Мәскәү элекке шәһәр дип, шунда университет, мәсәлән, ул Ломоносов исемле. Әйе, шуннан соң менә Казан, шул Киев дип, мәсәлән. Алар шул теге борынгана килгән шәһәрләр, шуңа күрә анда университет электән ул базасы булган, инде фәнни базасы, тагы нинди сәбәпле, мин инде хәзер вакыт юк инде сөйләп торырга. Шуңа күрә университет. Ул инде дистәләр түгел, еллар, гасырлар дәврендә килгән ул шул шәһәр, мәсәлән. Шуңа күрә анда университет һәм хатта тагы нәрсәләр шулай төзеп. Ни урын да бик яхшы. Минемчә, ул ата-бабаларыбыз борынгы заманда алар надан булмаган. Алар шүллеккә барып урнашмаганнар. Кайдадыр шүллек, мәсәлән, мин аны сөйли башласам, кемдер тугандаш халыклар әйтер, менә безне гаепләп ятасың дип. Шүллек кайсы җирләрдә? Алыгыз, ну яри Калмыкстанны, Калмыкины алык анда. Шүллек, мин 97 елны бардым анда, хатта уздык 100 чакрым узасың, 200 чакрым узгач кына бер кичкенә генә бер авыл шунда. Инде юл буе башында булмаса, авыл кайда булырга тиеш? Юл башында. Шунда 200 ме, әллә 100 чакрымы барабыз, бер кичкенә генә авыл очрый. Электә шул хатта ни Арданы, Алтын Урданың, мәсәлән, аны башкаласы Нугайларның, мәсәлән, ханлыгы Сарайчик дигән, анда мәсәлән далалар, мәсәлән, алыгыз Калмыки кайсы җирләрдә шул ирек заманда булган, анда ямь-яшел үлән үсеп тормагандыр, котырып менә шулай. Анда имеш 1000нән артык ел халык яши. Безнең имеш Татарстанда, менә Казан шәһәрендә шундый матурлыкта, торсын заповедник, урысча әйтмешли. Менә тимибез аны. Киләчәктә соңгыдан бер халык килеп урнашыр дип әйтәләрме? Ул әле Булгар теге дәүләтләре булган, Бөек Булгарстан һәм Идел буе Булгарстан һәм аны монголлар теге Арда баскач, алар
теге төрки халыкка әйләнеп, телләрен югалтып, ул шул калмыклар ди, алар нәрсә дип әле онтым инде алар ничек атыйлар әле. Казакстанга гел һөҗүм итеп, казак ханлыкларына һөҗүм итеп бергәннәр аларны. Хатта шулай иде. Шуңа күрә алар янымнага мөрәҗәгать белән, үтенеч белән чыкканнар. Безгә протекторат зинһар оештырыгыз, безне яклап калыгыз дип. Онтым инде. Кирәккәндә онтыла инде шул. Менә анда шүллектә шунда хатта шул Монголия алыгыз, күпме халык анда яши. Анда пустыня Гоби дигән шүллек. Анда нихәтле йөзләр ел, мәсәлән, гасырлар буенда яшәгәннәр, ханлыклар нәрсә. Монда имеш шәшәгә топ торган урында, елга буенда карапка утырдың да, ул вакытларда далада нәрсә йөри? Тимер юлы юк, автобус юлы юк, самолетлар очмый, шуңа карамастан каяндыр шүллектә урнашып алар ханлыклар оештырып каядыр тора. Менә монда имеш Казан елга буенда рәхәтләнеп утырдың да, карапка киттең, шулай кайда күңелең тели, шул тарафка киттең мәсәлән. Анарга урысча әйтмәкче, нам отказывают в этом праве. Хатта менә безнең шәһәрләрне алыгыз, менә шул Алабуган дидем, ул ни әллә Ахмад ибн Фадлан, әллә кемнең шул язуына буенча, анда хатта шул теге Шаллы дигән шәһәр, ул шәһәрнең анда Камы, ягъни шул теге Чулман елгасына 2 елга агып тора, берсе Челнинка дигән, берсе Меликес дигән. Шул булгарны тикшереп, анда ди хатта шулар кайда сулар агылып тора ди, Чулман елгасына шул җирдә ди, булгарларда ди, хатта ди мәчете булган ди. Анда бит шанырга була, чөнки кайдадыр юк, менә шушы якта. Чөнки халык күп булган, шул Алабуганы алганда хатта Таш Ибраһим ханныңмы ни теге урысча әйтмәкче Сторожевая башня, шул еракка карап, теге ерактан килә бит алар елга белән, булай шауып килмиләр, елга белән киләләр. Һөҗүм итсә дә елга белән киләләр. Ерактан күреп тора, шуга таш манарага менеп, шуннан карап утыралар. Ерактан күреп торалар. Менә ни дошман килә икән дип. Алар нинди агым көчле бармы, юкмы, булмас, агымы көчле. Шуңа күрә алар шул ук килеп һөҗүм итә алмыйлар. Алар әле килеп җиткәнче елга буена, елгадан инде мәсәлән аларның кайыклары, төймәләре, караплары, бу халык монда алада, ханлыкмы, кем монда ниләрне, гаскәрләрне җыялар да, аларны каршы алалар да, сугышып китәләр. Кайсакта җиңәләр дә хатта. Чөнки алар предупрежден, значит вооружен ди. Менә шундый. Иң шундый яхшы җирләрдә. Инде Казан шундый матур җирдә урнашкан. Анда имеш 1000 еллык хакы юктырга, ул әйтерсең дөньяның цивилизациясе 5000ме, 6000ме, анда кайдадыр хатта Византия алыгыз, Төркиягә барасың, Стамбулны, менә Пизан дигән шыры Византия, андагы таш ниләре калган хатта. Тагы нәрсә кай җирләрне алыгыз, анда хатта бөтен җирдә дә сакланып калган. Менә монда имеш Казанда имеш хакыл. Җәмәгать ул әгәр дә анда Булгар шикелле калмаса, Булгарда да әле ни Петр I килгән, Екатерина сүзләре буенча кушкан 54 бина булган анда таштан. Тимәгез дигән, саклагыз дигән, язып алыгыз дигән. Анда язып алганнар, әмма шунасын кырып ташлаганнар аларны. 3-4-не ни барсы 5-не калдырган. Тимәгез дигәндә хатта биналарны ишеп ташлаганнар, юк иткәннәр. Монда Казанда ул теге безнең ата-бабаларыбыздан калган инде Явыз Иван нигә сакларга тиеш? Ул бит аларны, балаларны, кичкенә сабыйларны ди, нидән ди, тиздән зуррак булса, югаррак, шуларның башын чапканмы, дөресме, юкмы, юк иткәннәр аларны. Чөнки хәтерендә калмасын дип шул, хәтерендә калмасын дип. Никалар анда мәчетне берсен калдырмаган, ник бер бинаны калдырмаган, бер нәрсәне калдырмаган. Шуңа күрә инде ничек ул Казанны менә ул нәрсә, шундый нәрсә әле торжество, шундый тантана рәвешендә җыеп, менә шунда таш куйгалы.
Казан менә ничә ел торды, без килеп Казанга менә монда һөҗүм итеп без җиңеп алдык. Менә ничә ел Казан бәйрәме уздырырга тиеш. Менә без шуңа кушылып, өстибез үзебезнең тарихыбызны дип. Шулаймы? Юк. Ул анда яулап алгач, инде аның тарихын юкка чыгарырга тырышты. Юкка чыгарырга тырышты ул аның тарихын. Шуңа күрә ул бер җирдә калмаган. Аны булган ди хатта Мәскәүдәме, кайдамы ди, шул китапларын кайсыларын әйре эзлиләр бит, Явыз Иванның китапханасы хатта ди анда ди сакланырга тиеш, эзлиләр, таба алмыйлар. Ул ди Мәскәүдә әле ничә тапкыр янды Мәскәү. Анда китапханаларында, архивларында төрле грамоталар, хатлар, нәрсәләр сакланырга тиеш. Анда хатта ул теге патшаның, Явыз Иван патшаның, мәсәлән, йортында, сарайында да сакланырга тиеш. Ул вакытында 1571 елны Дәүләт Гәрәй хан, Кырым ханы килеп, Мәскәүне яндырып җибәрде. Анда агачтан һәммә йортлары таштан салган, соңыдан тотындылар, белокаменный дип итальяннарга кушып, әле электән әллә булды ул. Алар таштан төздиләр. Ул китапханалары һәммәсе, мәсәлән, алар бит шул сакланган хатлары, ул Явыз Иванны кемгәдер яза хат, алар бит документ санала, шартлана, аны бит хатта хәзер кайсылар сакланып калган, анда ул ди нәрсә, аның хатта башына киятергән нәрсә дип, шлем дип әйтәләр. Анда Аллаһ дигән тагы нәрсә дип әйткән сүзе ди, Мөхәммәд дип язган ди сүзләр ди хатта ди. Хатта нәрсә дип әйтәләр? Онтым инде Афанасий Никитин дигән. Афанасий Никитин безгә мәктәптә бирделәр мәгълүмат. Әмма анда бер дә әйтмиләр. Афанасий Никитиннан ул ислам динен кабул иткән. Әгәр дә әйтмәсә, ул аңага сәяхәт кылырга уңай булмас иде. Чөнки әле безнең нигә безнең сәүдәгәрләрне, мусулманнарны Мәскәү үзенең теге сәяхәт кылганда гел чакырган. Чөнки алар мусулман булгач, аларга ышаныч күп шарикта. Икенчедән, шул теге алар мусулман була күрә, алардан салым әзрәк булган, алардан теге бүтән дин кешеләреннән салым күбрәк булган. Шуңа күрә мусулман, татар алар белән бергә сәяхәт кылган. Афанасий Никитин ислам динен кабул итеп, анда ди менә үзенең кагазларын хакмы юкмы сүз сакланып калган ди, анда ди бәлки калгандыр, дөрес каяндыр безгә тарихны укытканда мәктәптә каян ул сүзләр теге Афанасий Никитин хакында каян алганлар мәгълүмат. Шунда гел Аллаһ Тәгаләне искә төшереп, бисмилла дип башлаган, әллә нишәләр шул һәммәсен анда кулланалар, шул язганда яңа инде глава дип атыйлар инде урысча. Аны язып башлагач ул шунда Бисмиллахир-рахманир-рахим дип тагы нәрсә дип язган ул. Аны безгә күрсәтмәделәр, безгә аңлатмадылар. Афанасий Никитин сәяхәт кылды дип, әгәр дә ул үз диненнән күчмәсә, минемчә анарга бик авыр булыр иде. Анда бу бүтән дин кешесе дип, аны бәлки берәү дә сакламасы иде, аны һөҗүм итеп, байлыгын тартып алып, ул бит инде сәүдәгәр булган. Икенчедән, аны бәлки исәндә калмасы ул. Шул минемчә ул ислам диненә кирип, шуңа күрә аны тимәгәннәр, сакланып калган ул. Менә үзегез уйлап карагыз, башыгыз бар, акылыгыз бар. Ул безгә менә бирәләр, теге урыста әйтә, сказка ложь, а в ней намек. Безгә кайсы вакытта шул менә тарихи безгә мәгълүмат бирәләр, шунарга шап китә кайсы вакытта. Бераз ялган җип бәрәләр, әмма кеше бит мие бар, уйлап куйса, ничек ул Афанасий Никитин инде мусулман булмыйчы шул җирләрне әйләнеп кайткан. Әле Марко Полоны сөйләгәннәр, Кытайга барган вакытында ул ди. Ул анда рөхсәт булмаган, ул илләргә барырга ди. Ул шул ди, ничек аны аңлаганнар бу читтән килгән кешене дип. Чөнки ул музыка уйнаганда ди, аларда нәрсә ди, гадәт булмаган ди. Бу Марко Поло ди, аягы белән ди шулай итеп сугып торган ди, урысча әйткәнчә в такт музыки. Ул ди шарыкта ди, килешми андый нәрсә ди, гадәт юк ди. Монда ди Марко Поло аягын шулай дибердәтеп торган ди. Шуңа күрә ди идәнгә ди. Шуңа күрә моны чит яктан килгән икән дип,
аны аңлаганнар ди. Җәмәгать бик күп сөйләдем. Тыңлаганыз өчен рәхмәт. Икегә бүлем дигәнем. Үзбәк, казак кардәшләребезгә бурычымны үтим дип, шуларга багышлап бер нәрсә сөйлим дигәнем, ахырында тагы шул әңгәмә шул темага күчә алмадым инде. Гафу итсеннәр, тыңлап торсалар, рәхмәт аларга да. Безнең татар телен хөрмәт итеп торган өчен алар инде бик зур рәхмәт. Киләчәк чыгарышта Алла бирсә, без аларга аерым ничектер багышлап чыгарышны киң күләмдә хөрмәт итеп, алар хакында сөйләп, безнең тарихи бәйләнешләр хакында сөйләп, ата-бабаларыбыз дуслыгы, нәрсә инде, батырлыгы да инде, тугандашлыгы хакында сөйләрбез Алла бирсә. Чөнки без бер милләт, бер халык, без тик менә җирләр киң күләмдә таралган, безнең халыкларыбыз таралып беткән, безнең еллар тарихи вакыйгалар төрле безне аерган, пропаганда, идеология, төрле сәбәпләр буенча сәбәпле без инде бераз тугандашлыкны онытып торабыз. Шул сөйләгән инде башында мин Одессада инде минем бер туган абыйларында инде телен онытып, гореф-гадәтләрен онытып, динен онытып, шулай итеп торалар. Инде мине белән бер буындагы кешеләр. Нәрсә без көтәбез, ничә буын узган, әллә кайдагы безнең мәсәлән үзебезнең халкыбыз. Ул шул минемчә тарихта халык сакланып кала, әмма гореф-гадәтләр үзгәрә, теле үзгәрә, кемдер утыра да, кая мин фәнни бер эш языйм әле. Инде ничек каян алырга? Аны мәгълүмат юк. Әллә башы эшләми, артык акыллы, шуңа күрә әйе тотыйм әле, менә бу хөкүмәткә нәрсә ошый, шундый идеологияны мин тормышка ашырып, шуны сөйлим әле, языйм әле дип тотына. Менә аерым милләтләр, тегеләй булай дип. Алар элек революция кадәр бүлнәс килмәгән, хатта татарда әйтем бар, бүленгәнне бүре ашаган, аерылганны аю ашаган, әмма татар халкы да без мусулман, без казанлы дип йөргәннәр. Әле мин хатта менә бу китап бар миндә, шул революция кадәр Россия дип. Шунда мин аны Казандагы хакында бер журналист язган, миңа берсе менә урысча әйтелер торжествующий берсе язган. Татар дип сез әйткәнегез, менә татар үзен танымады татар икән дип. Татар дип атагансыз дип. Мин ага шулык яздым, әйттем, хатта бер чыгалышта. Ул әйтмәгән да, ул журналист язган татар дип. Аны кушканнар ага җитәкчеләр, патшалар татар дип атагыз дип бу халыкны. Каршылашып торган алар теге перепись чагында хатта без казанлы дип йөргәннәр. Biz Казанлы дип йөргәннәр, без мусулман дип йөргәннәр. Төрлечә татар дип атамаганнар аны. Аларны теге Явыз Иван Казанны яулап алгач та, шул хаман алар царь Булгарский дип атаганнар Петр I-не. Татарский димәгән анда. Казанский димәгән, Булгарский дип хатта атаган вакытында. Чөнки алар белеп торганнар. Аларны тик хәтерендә шул нәселләрнең буыннарын хәтереннән чыксын, бетсен дип, шулай бәлки тарихны бездән яшереп эшләгәннәрдер. Без минемчә барыбер, әгәр дә без телебезне калсак, сүзлектә ничек сүзләребез килешеп тора, якын бер-берсенә сүзләребез бик якын. Сүзлектән хатта. Әллә кайда тора, Төркиядә, Кипрда, мәсәлән, тора түрк халкында барасың, татар сүзләре кайсылары шул кулланалар. Икенчедән Казакстанга барасың, шул татар сүзләре кулланалар. Кыргызстан татар сүз түгел инде, гафу итегез, бер сүз инде, бер безнең төрки халкының сүзе инде, шулай дип әйтик инде, гафу итегез. Ялгыш чыкты. Кыргызстанга барасың, анда шул безгә бу татар сүзе дип кеше аптырап торыр хатта. Азербайҗанга барсын мәсәлән, шул кайда барсын хатта. Кавказга барсын, шул сүзләр кулланып тора хатта. Мин педагогия институтының Тулай торганда и күрше Тулай торакта физкультура институтының шунда Тувадан килгәннәр балалар, кызлар укырга. Шунда алар мен сөйләшеп киткәник, ул миңа шинаяк ди, бездә бар ди. Мин шинаяк белән чәй эчтергәнем, алар шинаяк бездә ди, мәйтәм бездә шинаяк. Әллә кайдагы Тувада аптырап калдым. Бездә татар шинаяк дибез. Бүтән халыкларда шинаяк ди.
Күрдегезме ни? Кемдер тотынган аны, хакмы, юкмы, Чин, мәсәлән, ул шундый Чин, Кытай ягъни шул ягына килгән, шуңа күрә шулай дип атаганнар. Мин аны кызганычка каршы мин сезгә әйтә алмыйм. Миңа кызыксындырды шул ничә безнең төрки халыкларда бер сүзләр куллана. Нигә ул тик калды түрк халкында, казак халкында дүкән, татар телендә кибет, төрле халыкта төрлечә кулланалар. Инде алар элек күп булган сүзләр, әмма менә бу халыкта бу сүз урнашып калган, бу халыкта бу сүз урнашып калган. Әгәр дә тамырына төшсәк телнең, минемчә алар бәре дә шул бер тамырдан килгән. Инде анысы инде нәрсә инде шиксез, җәмәгать шиксез бер тамырдан төрки халыкларының теле ул. Менә шундый фикер белән тамамларга рөхсәт бирегез. Мин сезне инде минем сөйләгәнне кызыксынып тыңлардылар дип, шуңа күрә инде кызып сөйләдем дә инде. Шул вакытыгызны уйламагыз, исраф иттек дип, чөнки безнең бу бурычыбыз, без төрки халык кая барсак та, безнең төп бурычыбыз безнең берлегебезне танырга. Казак халкы кардаш булсын, үзбәк халкы, алар безне кунак итеп, бишбармак, пулау ашатып, шәйләр эшләп, күңел ачып сөйләшкәндә, безне әйтә сүзебез булсын. Менә шул мин әйткән сүзләр булсын. Без бер халык, гасырлар дәврендә безне айырырга тырыштылар, әмма без каннарыбыз тарта. Жан тартмаса да кан тарта, каннарыбыз бер. Шуңа күрә без телебездә менә күренеп тора, бер булык, бердәмлек булык. Шулай дип, шундый фикерләр белән минемчә яшәргә кирәк. Һәр кайсыбызга, бөтен төрки халыкларга айрылганны аю ашаган, бүргәнне бүре ашаган. Шуңа күрә безне инде аю да ашамас, бүре дә ашамас. Без төрки халыклар берләшеп, телебезне саклап, гореф-гадәтләребез саклап, дуслыкта, туганлыкта яшәсәк, минемчә бернинди бүре дә, аю да безгә куркыныч түгел. Җәмәгать, рәхмәт. Тыңлаганыгыз өчен рәхмәт. Исән сау торыгыз.